Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 30 гыйнвар сишәмбе. Студияда сезне мин Эльза Әхмәтҗанова сәламлим. Тапшырубызның иҗат төркеме белән бергә безнең белән булган тамашачыларга матур, файдалы атна теләп калабыз. Бүгенге көнгә кирип калган кайбер тарихи вакыйгаларны бергәләп карап китербез. 1790 елның 30 гыйнварында Англиядә беренче тапкыр диңгездә зыян күрүчеләрне шлюпка белән коткаруны сынап карыйлар. Шлюпка оригинал исемен ала. Аның озынлыгы 30 фут тәшкил иткән. Шлюпка диңгездә коткару өчен беренче махсуслаштырылган йөзү кемәсе була. 1948 елның 30 гыйнварында Швейцариядә 5-нче кышкы Олимпия уеннары ачыла. Билгеле булганча, беренче кышкы Олимпиада 1924 елда Франциядә уза, ә аннары кышкы Олимпия уеннары җәйгеләре кебек 4 ел сайын үткәрелә башлый. Бүген Кыш бабай һәм Кар кызы көнен билгеләп үтәләр. Бу көннәрдә әкият геройлары турында риваятләр сөйләнә. Кар кызының кешеләрне яратуы, алар арасында калу теләге турында ассызыклап әйтелә. Ләкин кояшның якты нуры иртәнге туманны ярып, кар кызына кагылу белән ул җиңел булка әверелеп, эреп китә. Кыш бабай белән Кар кызы көне кышның тәмамлануы турында сөйли. Инде киң һәм юмарт май чабу бәйрәменә дә ерак түгел. Аның эшләрен еш кына халыкара һәм бөтен Россия күргәзмәләрендә күреп була. Коллекционерлар да останың эшләрен үзләрендә булуны зур сөенеч дип саный. Республикабызның музей берәмлекләрендә дә алар лаеклы урын алган. Сүзем гамәли сәнгать устасы Луиза Фәсхетдинова турында. Чигүченең эшләрен хәзинә мәйданчыгында баручы Гөлханә дип исемләнгән шәхси күргәзмәдә күреп була. Луиза Фәсхетдинованың бөтен иҗаты халкыбызның милли чигү сәнгате үрнәкләрен саклап калу һәм үстерү белән бәйле. Аның кулыннан килмәгәне юк кебек. Чигүнең кайсы төрен генә белми икән ул. Милли аңыбызны күрсәтүче бер элемент буларак ул безнең мөхитебездә чагылырга тиеш. Беренче чиратта ул безнең йортта, интерьерда, шул вакытта безнең үзебезнең кием салонда. Традицион чигү үрнәкләрен Луиза ханым уста итеп күлмәк, камзол, калфак, түбәтәй кебек милли киемнәребездә куллана. Мин иҗатым аша бизәкләрнең никадәр бай булуын күрсәтәсем килә. Кешеләр гүзәллекне, камиллекне күреп бетермиләр кебек. Бөтен дөньяны матурлык белән тутырасым килә. Бу минем бурычым дип кабул итәм. Таланты да, тыйнаклыгы кебек әти-әнисеннән күчкән аның. Әтисе Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе сынчы Фәхим Фәсхетдиновны өлкән буын иҗатчылар яхшы хәтерли торгандыр. Әнисе Люция апа күргәзмә ачылышы тантанасының иң кадерле кунагы. Кызым Луиза кияүгә чыкканда бирнәне үз кулларым белән чигеп бирдем дип искә ала ул. Шулай итеп матурлыкка омтылу, сәнгать юлыннан китмичә булдыра алмаган Луиза ханым. Әтисе югары сәнгать үрнәкләре белән таныштыручы булса, әнисе кечкенә кызы кулына инә тоттыручы булган. Заманында музей берәмлекләре арасында сакланган билгесез авторның чигелгән сүлгесе Луиза Фәсхетдинованы шулай ук иҗатка илһамландыра. Бүгенге көндә Луиза Фәсхетдинова чигү осталарының беренчесе булып хисаплана. Һәм әлбәттә Луиза ул тирән әһәмиятле эш башкара. Чөнки ул беренчедән рәссам. Рәссам буларак буяуларны, төсләрне әлбәттә югары сыйфатлы итеп күрсәтә белә. Чөнки ул әйтәләр бит русча әйтәләр бит специалист высокого класса диләр инде. Югары сыйфатлы белгеч. Шуның өчен бүгенге көндә Луиза флагманның беренчесе. Һәм инде киләчәктә мин уйлыйм, менә бу яшь буыннар, студентлар, менә шул аларга үрнәк була дип беләсем килә һәм хис итәсем килә. Чөнки Луизаның эшләре сыйфатлы, матур, күркәм һәм тирән. Менә тирән әйбер ул гел үзенә тарта.
Намазлыклар, ләүхә, чигелгән шамаилләр, сөлгеләр кебек көн күреш әйберләрдә дә Луиза Фәсхетдинованың никадәр зәвыклы, нечкә хисле икәнлеге ачык чагыла. Кызы Ясминә дә гаилә традицияләренә тугры калып сәнгать юлын сайлаган. Әнисенең киләсе шәхси күргәзмәсенә татарча сөйләшергә өйрәнеп килеп, аның иҗаты турында туган телебездә интервью бирәм дип ышандырды. Луиза ханым үз чиратында яшь буын иҗатчыларга өмете зур икәнлеген белдерә. Я на это надеюсь. Их немного, таких людей всегда мало. Мин моңа ышанам. Андый кешеләр күп түгел, ләкин чын энтузиастлар бар. Шулай ук кызыма зур өметләр баглыйм. Ул сәнгать көллиятендә белем ала. Аның сабакташлары арасында да иҗат белән янучылар юк түгел. Луиза ханымның кул эшләре һәрберсе уникаль һәм кабатланмас. Анда татар мирасының гаять зур мөмкинлекләре һәм байлыгы чагыла. Югары уңышларга ирешүенә карамастан, һөнәрен тагы да камилләштерү өстендә Луиза Фәсхетдинова бер туктаусыз эшләп тора. Вклад, который она внесла в развитие нашей вышивки. Луиза Фәсхетдинованың татар сынлы сәнгать үсешенә керткән өлешне сирәк иҗатчылар гына булдыра ала. Оста иң зур ихтирам һәм мактау сүзләренә лаек. Шундый якты, шундый нурлы, бөтен дөнья ак кына. Ап-ак була белә шулай, безнең туган як кына. Роберт Миңнуллин. Сез хәерле көн Татарстан тапшыруын карыйсыз, матур көн күтәренке кәеф теләп дәвам итәбез. Ярты гасырдан соң диярлек кабат Камал театр сәхнәсендә дуслар җыелган җирдә спектакль сәхнә күрәчәк. Драматург Туфан Миңнуллинның әлеге әсәре бүгенге көн белән никадәр аваздаш икән. Бу һәм башка сорауларны мин Галиәскәр Камал исемендәге театр артисты, Татарстанның ат казанган артисты Алсу Каюмовага бирәм. Бүген ул студиябызның кунагы. Алсу ханым, хәерле көннәр, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез? Менә яңа елда яңа спектакль тәкъдим итәргә торасыз тамашачыларга. Һәм инде алдан әйтеп киткәнчә 50 ел элек спектакль куелган булган. Һәм ул вакытта да ул күп бәхәсләр китереп чыгарган тамашачылар арасында. Менә бүген Камал театрында куелу тарихы турында да сөйләп китсәгез, кызыклы булыр иде миңа калса. Әйе, бу спектакльләрнең куелу тарихларын инде анысын мин театр белгечләре кадәр оста итеп сөйли алмам, ләкин мин шуны тәгаен беләм, бу инде безнең Туфан Миңнуллинның, Туфан абыебызның трилогиясы. Шул трилогияның икенче өлеше була инде бу дуслар җыелган җирдә дип атала. Аның беренчесе Миләүшәнең туган көне, ул беренче тапкыр безнең театрда куелган, каядыр 68нче елда бугай. Инде менә бу дуслар җыелган җирдә куелган 77нче елда. Һәм инде Хушыгыз, аның трилогияның 3нче өлеше, ул куелган 93-94ләр тирәсендә. Шулай ул Хушыгыз өлеше инде ул Тукай премиясына лаек булган шундый данлыклы спектакль. Режиссер куючы беренче булган безнең Марсель абый Сәлимҗан. Әйе, Марсель абый куйган, менә Хушыгызны инде Фәрит Рафкат Чипчинтаев. Һәм менә бусысында? Монысын да Фәрит абый куячак, Алла бирсә. Куя инде. Әйе. Рәссам, җырчы, шагыйрь, композитор менә иҗади интеллигенция бирдә бит инде чагылдырган аларның бер-берсенә булган мөнәсәбәтләре, тормышлары. Һәм менә алар күтәргән сораулар бүгенге көндә дә көн кадагында тора кебек. Менә бу фикер белән килешәсез микән? Алар күтәргән сораулар, ул менә минем уйлавымча бары тик иҗат кешеләренә генә кагыла торган нәрсә түгел дип уйлыйм. Ул бит инде һәрбер уйларга сәләтле, эчендә җаны булган һәрбер кешенең ниндидер борчулары була. Ул һәрвакыт нәрсә беләндер көрәшә. Шуңа күрә спектакльгә килгән залда утырган һәрбер тамашачы, ул иҗат кешесе булмаса да, ул менә шушы геройларының кичерешләрен үзе аша үткәрә алачак дип уйлыйм. Чын сәнгать нәрсә ул дигән сорау күтәрелә шулай ук. Менә сезнең фикерегез ничек бу мәсьәләгә кагылышлы һәм аны ничек аерып була?
Иң беренче чиратта чын сәнгать нәрсә ул дигәнгә, миңа калса, чын сәнгать ул кешедә һичшиксез ниндидер эмоция тудырырга тиеш. Ул аны көлдерәме, елатамы. Ләкин шулай гына да түгел әле, чын сәнгать ул ничектер кешене матурлыкны күрә белергә өйрәтергә тиеш, чын сәнгать. Һәм кешедә зәвык тәрбияләргә тиеш. Алсу ханым, менә үзгәрүчән заманда үзеңне ничек саклап калырга, идеалларыңа ничек тугры калырга? Шәхсән менә минем үземнең фикерем, үзгәрүчән заманда үз-үзеңә тугры калу бик авыр. Күпчелек дәрәҗәдә бу мөмкин дә түгел. Моның өчен кешегә рух бик көчле ихтыяр кирәк. Ул һәрбер кешедә дә булмый, кызганычка каршы. Менә инде спектакльдәге геройларның ничек алар тугры калалармы үзләренә? Моны инде тамашачылар спектакльгә килгәч үзләре күрәчәк. Анда бөтенесе ачык күренә. Спектакльдәге бит инде менә бу ике герой гади генә бер тост яңгырагач, кара мәче йөгерә алар арасында. Менә тормышта чын дуслык булган очракта шундый гади генә сүзләр үпкәләтә ала микән, дуслыклар мөнәсәбәтләрне боза ала микән? Анда дуслар алар бер компания, анда алар ике генә түгел, алар 4 җегет, бер кыз. Булар инде яшьтән үк дуслар. Алар арасыннан чынлап та кара мәче үтә. Аларның мөнәсәбәтләре суына һәм моның сәбәпчесе нибары бер тост. Тост, ләкин ул гади гына тост түгел. Ул шундый тост әкият. Ягъни мәсәлән теге татар халык әкиятләренә нигезләнеп эшләнгән әкият, аны герой шул әкиятне тост иттереп сөйли. Инде бу әкиятның эчтәлеген бары тик килеп кенә ишетеп була, чөнки бу чынлап та ниндидер гади гына әкият түгел, бу ниндидер серле әкият. Әйтер идем, җинле әкият. Юкка гына бу спектакльнең русчага тәрҗемәсе «Чертов тост» дип аталмый. Шуңа күрә бу табышмакны бары тик спектакльне карагач кына аңлап, төшенеп була. Бу спектакльнең куелышы вакытында менә безгә артистларга режиссер Фәрит абый шундый бирем бирде. Бу теге әлбәттә без пьеса буенча барабыз, ләкин ул шундый нәрсә кертте, һәрбер персонаж үзенең образы турында монолог язырга тиеш. Без бит инде артистларга гадәттә шул автор язган текстны өйрәнәбез. Һәм менә бу безнең өчен яңалык булды. Бу әлбәттә үзеңнең персонажыңны ачыр өчен шундый әйтәсем килә, шундый теге күнегү, тренировка булды инде. Менә шушы монологларда булачак әле монда. Димәк, сез үзегез иҗат иткән монологны сәхнәдә ләкин һәм ул монологлар каядыр менә шушы трилогиядан, теге беренче өлешеннән дә, соңгы өлешеннән дә, теге Миләүшәнең туган көне һәм хушыгыздан да нәрсәләрдер менә алынган була. Чөнки теге монологлар алар менә нәкъ менә шушы чорда түгел, менә шушы вакыйгалар, шушы пьесада булган вакыйгалар үткәннән соң күпмедер вакыт үткән. Һәрбер персонаж менә үзенең ниндидер шундый фикерен җиткерә. Күпмедер дәрәҗәдә соавторда булып чыгасыз, име? Кыска гына ниндидер беренче җөмлә белән генә әйтеп китеп буламы, Алсу ханым? Инде анысын теләмисез, име? Юк, теләүдә түгел, мин бик телим, ләкин барыбер ниндидер шундый сер калырга тиеш. Ачып бетерәсе килми барысында. Спектакль классик юнәлештә куелачакмы? Спектакль бу вакыйгалар 70-нче елларда баралар. Классик юнәлештә куела. Монда инде безнең теге әйтәсем килә, шул тамашачыны 70-нче елларга алып кайта торган спектакль булачак, чөнки безнең костюмнар барысы да шушы вакыттан, аннан соң музыкалар, җырлар бөтенесе шул хәтле матур җырлар, безнең совет композиторларының җырлары. Шулай биюләр дә була әле бу спектакльдә. Җырлы биюле. Җыр дип инде аның менә музыкалары, андагы музыкалар, булай
шулай теге җырлар булмый, ләкин ул вакытта яңгыраган җырлар яңгыраячак. Алар инде бигрәк тә күңелгә ятышлы, шулай бит алай. Музыкада шундый тирән ниндидер булган сүзләре дә, җырлар язылган булса тирән булган. Инде артистлар турында да әйтеп китик, режиссерын әйттек, кемнәр катнаша, үзегез нинди роль башкарасыз? Монда безнең катнашучы артистларыбыз Люция Хамитова, Миләүшә ролендә һәм алар инде төп рольләр дип әйтсәк тә була. Нурислам Искәндәр Хайруллин, Радик Бариев, Венера Шакирова, Фәни Җиһаншин һәм яшь артистларыбыз Эльза, Зөфәр. Шулай ук безнең студентка да монда уйнаячак. Яшь студентка Илүсә. Театр ул тамаша урынына түгел бит. Без анда барып ниндер гыйбрәтләр алырга тиеш. Туфан ага үзе дә язып әйтеп калдырган безгә, мин буш әсәрләр язырга яратмыйм дигән. Менә монда килеп нинди гыйбрәтләр ала икән тамашачы? Менә чынлап та шулай, Туфан абыйның кайсы гына спектаклен, кайсы гына пьесасын алма, анда ниндидер тәрбияви шундый мәгънә ята, ниндидер кеше үзе өчен ниндидер ачышлар ясый. Шуңа күрә менә бу спектакльдә нәкъ менә шундыйларның берсе. Әле танышынысын әйтеп китәсем килә. Әлбәттә Туфан абыйның пьесалары шундый, ләкин Фәрит Рафкач Бикчентаев ул үзенә куярга спектакль сайлаганда, ул да һәр вакыт менә ниндидер шундый мәгънәви, заманга туры килә торган шундый пьесалар сайлый. Спектакльнең премьералары кайчан булачак, шунысын да әйтеп китик. Иң мөһиме, хөрмәтле тамашачылар, 9, 10, 11 февральдә без сезне Туфан Миңнуллин пьесасы буенча Фәрит Бикчентаев куйган "Дуслар җыелган җирдә" дигән спектакльдә көтеп калабыз. Килегез, сез үкенмәссез. Бик зур рәхмәт сезгә, килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен зур түземсезлек белән премьераны көтеп калабыз. Һәм шулай калдагы көннәрдә дә сезнең өчен студиябыз һәр вакытта да ачык. Ярый, үзегезгә дә бик зур рәхмәт чакырган өчен. Хөрмәтле тамашачыларны театрыбызда 9, 10, 11 февральнең көтеп калабыз. Исән сау булыгыз. Бүгенгә шулар, янәшәгездә яхшы кешеләргә булсын, матур хәбәрләргә килеп торсын дигән теләктә калып, мин Әзәк Мәҗанов сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Yumşak mikken canıyımның kulları salavat kuperek evek anın yürüyen yolları ak şavatta akıyıp şavatta başı kıyıp sazılıp gitken qaramaya kırışı gübersin kıyıp Opak mikken yumşak mikken canıyımның kulları salavat kuperek evek anın yürüyen yolları ak şavatta akıyıp şavatta